Бүгенге тапшыруыбызга бик эчтәлекле котлау хаты килде. Аны без Иске Кулатка районы Усть-Кулатка авылына юллыйбыз. Галия, исәнмесез? Бүген безнең якын дустыбыз, сыйныфташым, авылдашыма Тукфетуллин Равил Байрамалиевичка 55 яшь тула, дип башлана әлеге котлау хаты. Равил Байрамалиевич гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туа. Мәктәптә бик тырышып укып, бала чактан ук авыл җире өчен янган егет Ульяновск сельхоз институтына укырга керә. Уңышлы гына тәмамлап, туган авылына кайтып, фермерлык хуҗалыгы булдыра һәм бүгенгесе көнгә кадәр авылда эшләп килә. Авылның киләчәге, яшьләре, картлары өчен янып яшәгән шәхес ул. Аңа мөрәҗәгать иткән бар авылдашларын да ул гомердә дә буш кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итәргә тырыша. Гаиләсендә ул тырыш хуҗа, тугрылыклы ир, газиз әти һәм яраткан бабай да. 2 баласы аның яшәвенең мәгънәсе. Кызы Самара шәһәрендә гомер кичерә. Улы әтисенең эшен дәвам итеп, авылда аңа ярдәм итеп яши. Хатыны Зәйтүнә Мөнировна Равил Байрамалиевичның нык терәге. Авыл җирендә халык сәламәтлеге чигендә хезмәт итә. Ару-талу белмичә, фельдшер эшләрен башкара. Әлеге гаиләне районда да, авылда да нык хөрмәт итәләр. Кадерле дустыбыз, матур юбилеем белән ихластан котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, гаиләңә тынычлык, эшеңдә уңышлар телибез. Кадерле кешебез, бүген бәйрәм, күңелең синең бәйрәмнән өзелмәсен. Тән картая, жан картаймый, дәртләрең сүрелмәсен. Тәгәрәп гомер йомгагы менсен биек үрләргә, һәм кытларга язсын сине 150 яшеңдә дә. Юбилеең килсен бәхет алып, ямлы язлар килсен елмаеп, күңелләрдә мәңге шатлык булсын. Яшәмә син, кадерлебез, моңаеп. Хөрмәтле Равил Байрамалиевич, якын кешеләрегез Сулеймановлар гаиләсе, Рафик Абдрахманович һәм Динә Миясәровна балалары, гаиләләре белән сезгә һәр вакытта да күңелегезнең шатлык белән тулып торуын телиләр. Һәм якыннарыгызга карата гел игътибарлы булуыгыз, бар яхшылыкларыгыз өчен мең рәхмәтләр әйтәләр һәм матур җырны музыкаль бүләк итеп тапшыралар. Кабул итегез, юбилеегыз котлы булсын. Яшибез без булсын диеп, тырышып көн итәбез. Дуасы уртак таңнарыны өмет белән көтәбез. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегән гомердә син матур яшәргә тырыш. Дуслар булсын яныбызда, иң якыннар янәшә. Канатлы булган хыяллар алга чакырып эндәшә. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегән гомердә син матур яшәргә тырыш.
Birge bulik, birden bulik, Turmuşlarını gül idik. Bähtir şadlıkları bilen, Birge gümürler kütik. Birge, birdemlikte, Günne yemli bu turmuş. Bir-birilgen gümürde, Sin matur yaşarga tırış. Birge, birdemlikte, Günne yemli bu turmuş. Bir-birilgen gümürde, Sin matur yaşarga tırış. Bir-birilgen gümürde, Sin matur yaşarga tırış. Matur yaşarga